إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләре белән безне шатландырып, сөендереп торган, шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, идарәчесе булган Алла Субхана ва Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Безгә рәхмәт өчен, безгә үрнәк буларак, хәләл белән хәрамны аерырга өйрәткән, Бөтен изгелек юлларын безгә аңлатып калдырган сөекле пәйгамбәребезгә дә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә әлхәмдүлиллә, Аллаһның рәхмәте белән иң хәер, атнаның иң хәерле көненә ирештек. Аллаһы Тәгаләнең йортына аны зикер итәргә, аны данларга, аны зурларга, Аңа дип багышлап гыйбадәт кылырга җыелдык. Алла Субхана ва Тәгалә шушы ниятләребезне изгеләрдән кылып, шушы игелекле гамәлләребезне кабуллардан кылып, дөньябызга да, ахирәтебезгә дә хәерлеләрен насыйп итсә иде. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгалә шушы гыйбадәт белән бергә безгә бу дөньяда кәсеп итергә, эшләргә дә куша. Әйе, җәмәгать, моның турында инде барчабыз да беләбез, чөнки кәсеп итмәсәң, эшләмәсәң, тормышны алып барып булмый. Һәм җәмәгать, менә күбебез бит инде уйлый, мәчет, дин ул шушы намаз уку, ураза тоту, шуның никах уку, исем кушу шуның белән бетте дип. Әмма бу ялгыш фикер, чөнки динебез тормышыбызның бөтен өлкәсен дә үз эченә ала. Эш тә керә монда, гаилә дә керә, бала тәрбиясе дә керә, сәүдә дә керә, бөтенесе. Һәм җәмәгать менә шушы эш тә кергәнгә күрә, менә эшкә карата, кәсепкә карата берничә хәдисне алып китәсе килде. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең бит инде вәгазьләр сөйләнергә тиешле шушы җәмгыятьтә булган проблемаларны күздә тотып. Менә җәмәгать эш эшләгәндә, кәсеп иткәндә, шабашкага барганда диекме, бүгенге көндә бик күп зарланулар килә. Менә алындылар, эшләп бетермәделәр, эшләделәр, җиренә җиткереп эшләмәделәр, эшләп киттеләр, аннан соң инде килеп чыкты дип шулай бит. Әмма карагыз, җәмәгать, динебез хәтта шушы эшкә карата да Аллаһы Тәгалә нишли эшегезне ди, җиренә җиткереп Көчеңнән килгәнчә, булдыра алганча, ди, ахырына җиткерергә куша. Һәм әйтә, кем дә кем ди, эшен җиренә җиткереп, гыйлеме, тәҗрибәсе җиткәнчә, ахырына хәтлек җиткереп бетерә икән, ди, Ул ди Аллаһның яраткан бәндәләре була ди. Карагыз, хәтта эш белән дә син Аллаһның сөеклесе була аласың икән. Менә Табарани җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Инна Аллаһ юхиббу иза амила ахадукум амалан ан ютқина". Дөреслектә ди, хаклыкта ди, Аллаһ субхану ва тааля ди, ярата ди. Нәрсәне ярата? Әгәр дә сез берәр эшкә алынасыз икән, ди, шушы эшне, ди, җиренә җиткереп эшләгәнне, ди. Һәм эш ул җәмәгать, кәсеп ул, ул әманәт. Менә син табиб булдыңмы, төзүче булдыңмы, хокук сакчысы булдыңмы, фермер булдыңмы, пешекче булдыңмы, кем генә булмасын, ул Аллаһ каршында да һәм кешеләр каршында да әманәт. Син эшкә кердең икән табиб булып. Хезмәт хакына риза булып шулай бит. Шушы эштән канәгать булып син алындың икән, хәтта яратып бетермәсәң дә, ул эшне диек инде кайберәүләр әйтеп куя, эшне ничек яратып булсын инде дип, шулай бит. Әмма син алындың икән, бу син Аллаһ каршында җавап тотачаксың. Һәм сиңа килде икән авыру. Һәм сиңа булдыра аласың дәваларга. Нинди дару бирәсен дә беләсең, шулай бит. Ничек итеп операция ясыйсың да беләсең. Но син аны эшләмисең, иллә дә мәгәр нәрсә сиңа берәр бүләк биргәнче, ришвәт төрткәнче, шулай бит. Ну, сиңа булдыра аласың, шушы бүләксез дә, нисез дә эшләп чыга аласың. Но син юк, чөнки капиталистик чор шул өйрәтте, шулай бит, башта Хәтта шушы синең җаваплы эшеңне эшләр өчен дә башта сиңа нәрсә бүләк бирергә кирәк. Менә җәмәгать һәм белмим, нитмим дип инде кире кагып чыгасың икән, Аллаһ каршында син җавап тотачаксың. Кыямәт көндә әйтәчәк, исеңдәме теге вакытта шушы кеше килгән? Син булдыра алаең, эшли алаең, но син аны эшләмәдең. Син нәрсә? Синең бит инде хезмәт хакы бар, шулай бит. Син риза булып кердең. Син Аллаһ Тәгалә җәзага тартачак. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу эшебез әманәт. Теге әйтәләр бит әле берәр шабашник чакыралар монда, яки обойларга, яки буярга, яки анда ковер җәергә, нинди генә булмасын, шулай бит. Һәм әйтәләр, дустым, әйбәтләп на совесть эшлә инде, яме дип. Шулай бит. Менә шушы на совесть җиренә җиткереп эшләүне таләп итә динебез. Динебез һәм Аллаһ Тәгалә ярата ди шушы кешеләрне, кем җиренә җиткереп эшли ди. Ә бүгенге көндә җәмәгать менә интегәбез, шулай бит. Менә күпме кеше яза, менә сезнең мәчеткә йөри ул, ул э, шушыны беләсең син, ул теге кеше шуның туганы, менә ди, э, алганы янда мебель ясарга дип, шулай бит. Өч айдан соң ясап китерәм ди. Инде 6 ай узды ди. Һаман кухня юк әле ди. Акчасын да кайтармый ди, кухняны да ясамый ди. Җәмәгать менә бу әманәткә хыянәт кылу. Чөнки Аллаһ субхана тәгалә яратмый. Ул любой нәрсәгә шулай керә. Эк сәүдәдә дә шулай. Шулай бит. Менә үзе намаз укып йөргән була. Менә капчык, берничә капчык бәрәңге саткан. Капчыкның өсте әйбәт, астында вак, черек, балчык. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, һичкем ди сәүдәсендә дә ди дөресен әйтә икән ди, ул аның шушы сәүдәсенә бәрәкәт бирә ди. Ә кем инде шушы сәүдәдә ялганлый икән, алдалы икән, яхшысын чыгарып куя, начарын төпкә тутыра, шушы сәүдәсеннән бәрәкәт китә ди. Менә җәмәгать бәрәкәтне гел сөйләп искә төшереп торырга тиешбез. Чөнки гел онытабыз. Менә без уйлыйбыз, күп акчада, кесәдә күп акча булу байлык бөтен нәрсәгә дә җитә дип уйлыйбыз. Но бәрәкәт дигән төшенчәне онытабыз. Менә аны гел әйтеп торырга кирәк. Җәмәгать, эш бит күплектә түгел. Менә безгә шуны аңларга вакыт, аны гел әйтеп торырга кирәк. Җәмәгать, эш бәрәкәттә. Потому что син эшлә 100 мең, 150, ие, тегене алдала, моны хәйләлә, моңа берәнни мәкерлек кылыйма, ие, алдалап дитеп, солярын сливайттың ди анда, име, моны алдалап печәнен саттың ди, монсыннан запчасть калдырып тагы нәрсәләр бөгештердең диме, әмма җәмәгать, ие, керде ди сиңа өстәмә хезмәт хакыннан тыш, организациядән урлапма анда, начальниктан урлапма, өстәмә 50 мең керде ди. Ну, 100 мең керсен. Җәмәгать, менә шушы 100 мең, 100 мең. Шуның хәтлек безне чыгымга дучар итәчәк. 100 мең генә түгел, 200 мең итеп чыгып китә. Я авырый башлыйсың, даруларга китеп бетә ул 200 мең итеп. Я шушы ук машинаң белән бәрелеп, машинаңның ремонтына китеп бетә. Шулай бит. Яки якыныңа берәр балаңа, хатыныңа яки э, башка бер туганыңа зыян килеп, аның операциясен түлисең бу. Ә теге гадел генә урламыйча әманәтеңә тугры булып эшләгән кечкенә генә хезмәт хакын 150 мең булмасын, 50 мең булсын. Но хәләл һәм җиренә җиткереп эшләгәнгә күрә, шушы 50 мең сәбәпле, шушы хәләл алдаламыйча, Аллаһы Тәгалә сине нәрсәдән саклый? Авыру чиреннән дә саклый, әйе, штрафлардан да саклый, ватылудан да саклый, хәвеф-хәтәрдән дә саклый. Әйе, пожар булырга тиеш, янып китте, күреп калдың, сүндердең. Ә харам мал белән булган булса, син, син гафиллектә булып, телефонда утырып, Урамда абзарың да янырга мөмкин. Шулай бит кайбер шуңа гафиллектә буласың. Менә күрмәдем просто, ди, күрмәдем. Ди. Кайбер авариядән сорыйлар бит, теге ничек иде каршыда булган нине күрмәдем. Чынлап та күзгә пәрдә төшкән кебек, бер нәрсә күрмәдем, килдем дә кердем, ди. Яңа шуңа күрә аңларга кирәк, күплектә эш түгел, бәрәкәттә. Бөтен нәрсәдә шушы бәрәкәт. Күп кеше э, зарлана. Шулай бит, вакыт җитми, акча җитми дип. Шуңа күрә күплек түгел, и Раббым шушы булган малыма бәрәкәт бирсәң дип сорай кирәк. Менә җәмәгать бер галимдә кунакта булганда, менә ди шушы эшләр ниләр буенча сөйләштек тә, менә ди карагыз ди, не только иманлыларга ди Аллаһ Тәгалә, менә шушы эшен ди ярата икән ди, ихластан җәмгыятькә файда китерим дип эшли икән ди, Аллаһ Тәгалә шушы эшен ярату сәбәпле һәм ихластан, эчкерсез күңел белән бер нәрсә өмет итмичә эшләгәнгә күрә ди, хәтта имансызларга да ди шушы эшендә ди уңыш бирә ди. Менә ди карыйк ди, э, Билл Гейтслар булсынмы, Стив Джобслар булсынмы, Илон Масклар булсынмы, Генри Фордлар булсынмы, шулай алар бит инде э, күбесе Аллаһка ышанмый шулай бит инде. Күбесе анда теге наука нинди атеист дип каршы теге чынлап торып әйтәләр шулай бит кайберләре. Ну шуңа карамастан Аллаһ Тәгалә аларга нәрсә? Машинасында Йөртте шулай бит. Телефоннар да әйбәт кенә эшли. Менә ни өчен соң аларга ди? Самолетларын да очырта ди, машиналарын да йөртә ди. Чөнки ди, менә аларның биографиясенә карасак ди, алар шушы эшне ди, ихлас күңелдә яратып эшләгәннәренә күрә Аллаһ Тәгалә бирде ди бәрәкәт. Һәм любой сферада шулай ди. Әгәр дә кеше ди, эчкерсез күңел белән яратып эшли икән ди, ул бәрәкәт бирә ди. Хәтта ди имансызларга да ди. Һәм җәмәгать чынлап та шулай бит менә э, карасак, шушы эшкә тотынганда бернинди керем дә өмет итмәдем. Әйе, бары тик менә нинди җәмгыятькә файда китерәсе килгән, шушындый ният белән генә эшләгән идем. И Аллаһ Тәгалә менә соңыннан бәрәкәтен бирде. Кара, хәзер күпме инде нинди зур дәрәҗәләргә ирештем дип сөйләүчеләр бар. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә менә Икенче Әбу Дауд җыентыгында килә торган хәдистә дә әйтә, "Инна Аллаһ катабал ихсана аля кулли шәйин." Дөреслектә Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәгә ди яхшылыкны фарыз кылды ди. То есть нәрсә генә эшләсәң дә ди, сиңа яхшы итеп эшләргә ди Аллаһ Тәгалә боерды ди. Нәрсә генә алынсаң, ул дини яктан булсынмы, дөньяви яктан булсынмы, көчеңнән килгәнчә тырышырга тиешлесен яхшы итеп. Чөнки Аллаһ Тәгалә боерды. Диндә дә, дөньяда да. Әйе. Дин ягыннан да син килдең икән инде, намаз укыйм дип, шулай бит. Син җиренә җиткереп тәһарәтеңне ал, чиста пак киемнәреңне ки. Җиренә җиткереп хошуклык белән намазыңны укы. Чөнки менә хәдисләргә карасак та берничә генә мисал китерәм. Менә Пәйгамбер саллаллаху алейһи дә әйтте, э, шул ук ни мәсьәләсенә, э, гыйбадәт мәсьәләсенә. Анда да күп кенә хәдисләрдә килә. Менә алыйк даже тәһарәтне. Мән тавадда фа ахсана вуду ди. Кемдә кем тәһарәт ала ди. Но тәһарәт ничек итеп? Җиренә җиткереп, яхшы итеп ала икән ди. Шулай бит? Шушы тәһарәт алган вакытта яхшы итеп, җиренә җиткереп, тиз-тиз генә түгел, ә җиренә җиткереп, бөтен шушы э, юасы тән әгъзаларын җиренә җиткереп юу. Аллаһ Тәгалә э, Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Шушы җиренә җиткереп тәһарәт алганга күрә ди Аллаһ Тәгалә аның һәрбер юган саен, ышкыган саен тәненнән хараҗат хатаяһу мин мин җәсәдихи ди. Аның тәненнән ди гөнаһлары, хаталары коелыр ди. Әмма шарт итеп куя, яхшы итеп. Чөнки любой нәрсәне җиңелчә генә эшләп була, шулай бит. Намазны да теге тавык җим чукыган кебек кенә дә укып була. Но җиренә җиткереп, тиешенчә хушуклык белән дә укып була, шулай бит. Любой нәрсәне шулай эшләп була. Шуңа күрә җәмәгать Менә шушы ихсан ди монда. Ихсан, ихсан ул ике мәгънәсе бар. Берсе изгелек, яхшылык, икенчесе ихсан Аллаһ Тәгаләне күрмәсәң дә аны күргән кебек эшләү. Менә җәмәгать шушы ихсан булса бездә, тукта әле, моны кеше күрмәсә дә Аллаһ күреп тора бит. Әйдә ярый дип эшлим икән хә, Аллаһ Тәгалә бәре ахыр чиктә күрсәтәчәк. Аллаһ Тәгалә бәре белдертәчәк дип. Шушы ихсанны сизеп, җиренә җиткереп эшлибез икән, динебездә булсынмы, гыйбадәттә булсынмы ул, дөньяви эшебездә булсынмы, Аллаһ Тәгалә һичшиксез бәрәкәт бирәчәк. Һичшиксез хәерле нәтиҗә бирәчәк. Аллаһ Тәгалә шушы эшебездә нәрсә? Уңыш бирәчәк. Шуңа күрә җәмәгать менә гыйбадәтебезне дә яхшы итеп үтәргә, эшебезне дә яхшы итеп алып барырга Аллаһ Субхану ва Тәгалә һидаят тәүфигын бирсен. Менә шушы хәдисләрне онытмыйча, шулай бит, Бөтен нәрсәне дә көчебездән килгәнчә, гыйлемебез, тәҗрибәбез җиткәнчә, булдыра алганча һәр эшне җаваплы итеп башкарырга, сизергә, Аллаһ күреп тора бит. Шулай бит. Бу күрмәсә дә Аллаһ күреп тора бит. Ярамый диергә, җиренә җиткерим, эшлим дип. Һәрбер мусульман үзен шушындый җаваплылык белән эшләсә эшен, җәмәгать, безнең үрнәккә карап кына күпме кеше дингә басыр. Шулай бит. Ә бүгенге көндә кызганычка каршы киресенчә. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә тәүфик һидәят бирсен барчабызга да, шушы хәдис белән гамәл кылып, эшләребезне җиренә җиткереп, Аллаһ Тәгаләнең яраткан сөекле бәндәләреннән булырга насыйп итсен. Карагыз, дин намаз, ураза гына түгел, хәтта гади генә эшне дә башкарып, Аллаһның сөеклеләреннән була алабыз. Әкулю каули һаза вә астагфируллаһ вә ләкум мин кулли зәмбин фә иннәһу һувәл гафурур рахим.